Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннал хамдулиллахи нахмадуху ва настаинуху ва настагъфирух. Ва ну'мину бихи ва натаваккалу алейхи ва нa'удhu биллахи мин шурури анфусина ва мин сайyiати а'малина. Ман яхдихиллаху фала мудилла лах ва ман юдлилху фала хадия лах. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика лах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләдән хакыйкый курку белән куркыгыз, үлә күрмәгез, үлә күрегез, мусульман хәлендә генә, Аллаһка буйсынган хәлендә генә. Я әйюһән насу таку раббакум аллази халакакум мин нафсин вахида ва халака минха зауҗаха ва бәсә минкум риҗалан кәсиран ва нисаа ваттакуллаһа аллази тәсаалуна бихи вал архам инналлаһа кана алейкум ракиба. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату дигән темасы булачак, иншалла. Инде мәхәббәт дип атала бу Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен ярату. Мәхәббәт Аллаһ ризалыгы өчен Аллаһка һәм кыямәт көнгә ышанмыйча берничек тә була алмый. Ягъни без бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен яратабыз факат Аллаһка беренче ышансак кына, аннары кыямәт көнгә ышансак кына. Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә ышанмый, Аллаһ ризалыгы өчен бер-бересен ярата алмый берничек тә. Иң беренче Аллаһка ышану кирәк, аннары кыямәт көненә ышану кирәк. Шуннан соң гына без бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен ярата алабыз. Ягъни кем намаз укый, ураза тота, хаҗын кыла, изгелек кыла, Аллаһ юлында, без аны яратабыз Аллаһ ризалыгы өчен. Чөнки ул намаз укый. Ни өчен? Чөнки Аллаһ кушканын үти. Аллаһ кушканын үтәгәч, Аллаһ аны ярата. Аллаһ аны яраткач, без дә аны яратабыз. Шул сәбәпле. Без яратабыз Аллаһ яратканны, без яратмыйбыз Аллаһ яратмаганны. Аллаһ кемне яратмый? Кәферләрне яратмый ди. Кемне ярата? Изгелек кылучыларны ярата ди. Ягъни без дә аларны яратабыз, намаз укучыларны, хәтта ул гөнаһлы кеше булса да. Мәсәлән, әйтәбез, кеше намаз укый, мәчеткә йөри. Ну, кай вакытны солгалый, хәмер эчә дип әйтәбез. Моңа дәлил Мухаммад пәйгамбәр вакытында бер сахаба булган. Ну, күрәсең, дингә хәтле бик каты эчкән инде. Дингә килгәч, ташлаган. Но хәмерне күрү белән теге моны күңеле түзмәгән инде, барган да эчкән инде. Түзә алмаган. Сахабалар моны рушарга маташтылар инде. Чуть кыйнамадылар инде моны. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху аны туктатты. Да, бу без моны гөнаһны яратмыйбыз. Но Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ул Аллаһның һаман илчесен ярата ди. Ягъни нинди отношение булырга тиеш без намаз укучы, но гөнаһ кылучы. Без намаз укучыны яратабыз, но аның просто гөнаһасын яратмыйбыз. То есть ул намаз укый икән, без аны яратабыз, ул кешене. Но хәмер эчә икән, шушы хәмер эчүне без яратмыйбыз. Менә безнең шундый булырга тиеш шушы кешегә отношение. Аннары кайбер кешеләр дөнья малы өчен бер-берсен яраталар. Дөнья малы китсә кулыннан, все, аны яратмый башлый. Байлар байлар белән мәсәлән. Бер мусульман кардәш, который дингә килде, миңа шундый нәрсә сөйләгән, ул администрациядә эшләгән инде. Теге Татарстанда администрациядә нидер зур дәрәҗәдә эшләгән. То ли зам главы булган микән, истә түгел инде. И ул әйтте, когда мин дәрәҗәле эштә эшләгәндә, ди, мине бик уважать иттеләр, ди. Ә как шушы эштән киттем, ди, эй, миңа борылып та карамыйлар, ди. Кайберләре инде дип әйтә инде. Ягъни алар яратканнар шушы дәрәҗә өчен. Шушы дәрәҗәне югалтты икән, все, алар игътибар бирмиләр. Ә Аллаһ Тәгалә куша без дәрәҗә өчен түгел, ә бер-беребезне яратырга куша Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әл-ахиллау яума идин бa'духум ли бa'дин гадуву иллал муттакин". Ягъни бер-берсен яратучылар дөнья өчен буламы, яисә башка өчен буламы? То есть э, теге Аллаһ ризалыгы өчен түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, кем бер-берсен ярата именно дөнья өчен, Кыямәт көндә алар ди бер-берсенә дошман булырлар ди. Иллә дә мәгәр кем Аллаһтан курка, ул дошман булмас ди. Ягъни кем Аллаһ Тәгаләдән курка, намазлар укый, без бер-беребезне Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен яратабыз икән, кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә безгә зур дәрәҗәләр бирәчәк иншаллаһу Тәгалә. Аннары шундый Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә: "Иннәл муъмина лил муъмини кәл буньяни яшудду ба'духу ба'дун." Дөреслектә иманлы кеше иманлы кешегә ди. Иманлы кеше иманлы кешегә булырга тиеш поддержка бер-берсен ди. Бер бина кебек ди. Бинада э, теге кирпич, кирпич бар, шушы кирпич, кирпич бер-берсен поддержка ясый. Әгәр дә без бер кирпичне алсак, икенче кирпичне алсак, стена ишелеп китә. Ә берсе-берсе бер-берсен бинаны тота. Мусульманнар Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, нәкъ шундый булырга тиеш ди. Яндары бармакларын менә болай итте дә, и күрсәтте, то, что мусульманнар менә мондый булырга тиеш ди. Бер-берсе белән инде. Ягъни бер-берсен яратырга тиеш ди. Бер-берсен поддержка ясарга тиеш ди. Анда да тагын бер хәдистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтә, "Мәсәлүл муъминина фи таваддихим." Иманлы кешеләрнең мисалы ди. Аларның мәхәббәтләрендә, ва тарахумихим, аларның рәхимлектә, ва таатуфихим, аларның кайгыруында, мәсәлүл җәсәди, бер тән кебек ди. Изәштәкә минху гаду гадун тәдәга ләху саирул җәсәди биссахри вәл хумма. Әгәр дә безнең тәнендә, мәсәлән, бер агза авыртса ди, тәне шәши ди. Ул температура менә ди, һәм йоклый алмый ди тән ди. Ни сәбәпле шулай? Чөнки тән кайгыра шушы агза өчен. Теш авырта икән, обезболивающий эчмичә йоклый алмыйбыз. Чөнки шушы теш авырткач, бөтен тән шушы теш, теш өчен кайгыра башлый. Шушы тән тели, чтоб шушы теш авыртмасын, кайгыра. Нәкъ мусульманнар да нәкъ шулай булырга тиеш ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бер тән кебек ди. Әгәр дә берәр кешедә берәр авырлык килде икән, бәла каза килде икән, Бөтен мосылманнар шушы яратып аны, кайгырып аны өчен аңар булышырга тиешләр. Менә шул вакытта Аллаһ Тәгалә мосылманның өммәтенә бәрәкәт бирәчәк иншаллаһ. Әгәр дә без бер-беребезне яратсак, кайчан поддержка килә, кайчан без бер-беребезне Аллаһ ризалыгы өчен ярата башлыйбыз. Даже независимо, мескенме, факирмы или баймы, разница юк безнең өчен инде. Чөнки без килеп намаз укыйбыз. Бер сафка басабыз. Бай да безнең арабызда бар. Мескеннәр дә арабызда бар. Ягъни без аермыйбыз. Мескенме син, факирмы син, чөнки син Аллаһ каршына бассын, син Аллаһ каршына бер тигез. Бай мескенне ярата, мескен байны ярата. Ни өчен Аллаһ Тәгалә байларга зәкят түләргә кушты? Мескеннәргә инде садака бирергә. Ягъни 85 грамм алтын булса, ягъни алтын дигәндә акча инде. Ул примерно 900 ничәдер мең сум, примерно 1 миллион дип алабыз инде. И шул 1 миллион сум бер ел ятса кузгалмыйча, кимемичә, ул аннан 2% ярым мескен факирларга бирергә тиеш, ул аларның өлеше. Әгәр дә ул мескен факирларга бирсә, мескен факир бай өчен дога кыла, аны ярата башлый. И чыннан да шулай бай, әгәр дә мескеннәргә ярдәм итә икән, садакалар бирә икән, мескен кеше байны ярата башлый. Аның өчен дога кыла, я Раббым, Алла аның малына бәрәкәт бир ди. Ә әгәр дә байлар наоборот мескеннән ала башласа, ул вакытта мескеннәр киресенчә дога кылар, байларның бәрәкәте булмасын дип. Менә Аллаһ Тәгалә куйган канунда бик күп файда бар икән. Бик күп файда, мескеннәргә дә файда бар, байларга да файда бар икән. Иннәл мутахаббина латура гурафухум фил җәннәти. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте, бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен яраткан кешеләрне ди, җәннәттә ди, син Шундый биек урыннарда күресен ди, бүлмәләрдә күресен ди, шундый зур йортларда күресен ди. Кәл кавакиби талигы аш-шаркийи ау ал-гарбийи. Фаюкалу ман хаулай, фаюкалу хаулай ал-мутахаббуна филлахи газза ва җаллә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, шушы бер-берсен яраткан кешеләрне ди, кыямәт көндә алар оҗмахка керәләр. Оҗмахка кергәч, аларның шул хәле биек дәрәҗәләр булыр ди. Что син күргәндә ди, менә востокка карыйсың, западка карыйсың, анда ниндидер теге бер йолдыз күрәсен. И җәннәттә өсте биек дәрәҗәдә булыр. Шул хәтле без йолдыз күргән кебек, алар да шундый биек дәрәҗәдә булырлар икән җомахта. Менә бер-берсен яраткан кешеләрне Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә бик зур дәрәҗәләргә куячак икән. И сорарлар, кем алар дип. Алар анда әйтерләр, Әл-мутахаббуна филләһи, алар бер-берсен Аллаһ ризасы өчен яратучылар ди. Кудс хадис кудси килә, бу инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху сөйләде, Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Аллаһ Тәгалә әйтте: Хаккут махаббати лил мутахаббина фия. Аллаһ газза ва җәллә әйтте дие. Аллаһ Тәгалә әйтә: Минем мәхәббәтем ваҗиб, тиешле ди, шундый кешегә кем бер-берсен өчен ярата. Менә Аллаһ Тәгаләнең Аллаһ Тәгалә үзенә куйды, үзенең мәҗбүрли үз-үзен үз-үзен куйды шушы кешене яратырга. Кем бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен ярата икән. Ва хаббат махаббати лил мутавасилина фия. И минем мәхәббәтем шушы кешегә ваҗиб, тиешле ди, кем бер-берсен ди, связен саклый ди, элемтә, элем, элемтәсен саклый ди, то есть яхшы элемтә, яхшы мөгамәләсен саклый ди. Ва хаккат махаббати лил мутанасихина фия. И Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәте шушы кешегә ваҗиб, кем бер-берсенә үгет насихат ясый Аллаһ ризалыгы өчен. То есть Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен үгет насихат ясау ничек була ул? Күрдең икән син бер мусульман кардаш абынды, ягъни гөнаһка китте икән. Гайбәт сөйләмисен, кешеләр арасында аны таратмыйсың. Аның үзенең янына барасың. И матур тавыш белән, акырмыйча, кычкырмыйча, яхшы гына аны анатасың. Менә бу бер-берсен Аллаһ ризалыгы өчен нәсихәт бирүче шундый кеше була. Ә безнең бер кеше турында бер нәрсә күрсәк, сөйли башлыйбыз. Ачу чыга, алан турында сөйли башлыйбыз кешеләр. Юк, кешеләргә сөйләү, сөйләү синең хакың юк. Нинди хакың бар син аны янына барып, үгет нәсихәтләү кылу. Теге кычкырып, акырышып түгел, ә именно матур тавыш белән. Әгәр дә кычкырып, кычкырып аңар аңлатсаң, ул вакытта кеше аңламый. Кеше кычкырганы аңламый, ул матур тавышны гына аңлый. Кешенең табигате шундый. Аннары ва хаккат махаббати лил мутазавирина фия. Аллаһ Тәгалә әйтә, минем ди, мәхәббәтем ваҗиб ди, шушы кешегә ди. Кем бер-берсе өчен зиярат кылалар ди. Зиярат кылу посещать итү инде. Ягъни кунакларга йөрү, бер-берсенең хәлен белү инде. Бер хадистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху хадистә әйтә, бер кеше чит авылга барган икән, чит шәһәргә. Барганда аңар Аллаһ Тәгалә җибәрә фәрештәне кеше рәвешендә. Итекче фәрештә кеше рәвешендә сорый, син кая барасың ди. Э, теге күрше авылга барам ди. Теге фәрештә адәми рәвешендә сорый, ә ул сиңа берәрсә тиешме бирергә ди? Юк, тиеш түгел ди. Мин аны Аллаһ ризалыгы өчен яратам ди, шуның өчен мин аның хәлен белергә барам ди. Шушы фәрештә әйтә, бел ди, мине Аллаһ җибәрде ди, сиңа хәбәр итәргә ди. Аллаһ та сине ярата ди. Ә монда кирәк именно ният Аллаһ ризалыгы өчен, ният Аллаһ ризалыгы өчен. Аннары ва хаккат махаббати лил мутабадилина фия. Минем мәхәббәтем шушы кешегә ваҗиб, обязательно ди. Кем Аллаһ ризалыгы өчен шушы кеше бер-берсенә садака бирә ди. Аллаһ ризалыгы өчен сәдакалар бирү бер-беребезгә, мескен факирга булам һәм башка буламы? Менә безнең балалар булды, мәсәлән, бәрәңге бар. Аның теге Абу Ханифә мәзхәбендә инде теге уннан бер өлешен син теге мескен факирларга бирергә тиеш, өлешен чыгара тиеш. И син шушы өлешен чыгарасын Аллаһ ризалыгы өчен. Кеше өчен дә түгел, кеше сине мактасын өчен дә түгел, Аллаһ ризалыгы өчен син аны өлешен чыгарасын. Менә именно Аллаһ ризалыгы өчен дигән сүз ул бик зур мәсьәлә, зур әйбер. Именно синең ниятең нинди Аллаһ ризалыгы өчен. Вал мутахаббуна фия аля манабири ман мин нур. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кыямәт көнендә ди. Бер-берсен яраткан кешеләр ди, аларның дәрәҗәләре нурдан булыр ди, то есть биек дәрәҗәләр булыр, нурдан булыр ди анда. И хәтта аларга көнләшерләр ди, пәйгамбәрләр ди. Аннары әс-сиддиклар ди, һәм шаһитлар аңар кызыгырлар ди. Ягъни пәйгамбәрләр алар җомахта бик зур дәрәҗәдә. Аннары Шәһидләр сугышта үлгән кешеләр, кыямәт көне алар бик зур дәрәҗәдә. Әмма бер-берсен яраткан кешеләргә алар хәтта алар да аларга кызыгырлар икән. Аллаһ Тәгалә аларга бик зур дәрәҗәләр бирер икән. Шуның өчен инде вәгазамны шуннан тәмамлыйм иншалла. Ахырда нәрсә әйтәсе килә? Менә Мухаммед пәйгамбәр саллаллаху якын дусты булды Абу Бакр дигән. И ул еш инде теге акча акчалы булгач инде ул колларны ала иде, сатып ала иде. Ул вакытта коллык заманы иде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху вакытында җиденче гасырда коллык заманы иде. Ул бара да колны сатып ала да һәм аны азат итә. Аның әтисе әйткән, нишләп син теге слабый колларны азат итәсең, ди, сатып аласың, ди. Көчлене ал, ди, ул сиңа булышыр, файдасы китерер, ди. Ул әйтә, мин аны өчен итмим, ди, мин Аллаһ ризалыгы өчен аны итәм, ди. То есть слабыймы, көчлеме, разница юк. Син Аллаһ ризалыгы өчен сатып аласың, Аллаһ ризалыгы өчен аны азат итәсең. Менә бик зур әйбер Аллаһ ризалыгы өчен дигән нәрсә эшләү инде. Субханакаллаһ бихамдик, әшһәдү әллә илаһа илля астагфирука ва атубу иләйк. Вассаламу إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم الخلفاء الراشدين ومراء المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ومنزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم، واشكروه يزيدكم، واستغفروه يغفر لكم. ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم وأكبر. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.